Зәйдә бу атна вакыйгаларга бай узды. 8 сентябрьдә мәктәп тавы проекты кысаларында Иске Зәй бистәсе яр буе ачылды. Аны ачуда район башлыгы Разиф Кәримов, Татарстан президенты ярдәмчесе Наталья Фишман, архитекторлар десанты бюросы белгечләре катнашты. 2018 елда район тарихи үзәк мәктәп тавы проекты белән Бөтен Россия конкурсында катнашып, бистә тау итәгендә 3 ел буе масштаблы эшләр барды. Беренче елны шәһәр су кыену урыны белән яр буе зонасы объектлары эшләнде. 2019 елда исә кыену зонасы булдырылды, балалар өчен уйнау мәйданчыгы урнаштырылды, акым түшәлде. Проектның 3нче этабында мәктәп тавына күтәрелү өчен ян ягына яктырткычлар куеп, баскычлар эшләнде. Баскычларда дистәгә якын күзәтү зонасы эшләнде. 3 ел дәврендә без 3 этапка бүлеп эшләдек бу эшләрне. Атна сайын җыелып, сөйләшеп, совещаниелар үткәреп, буранмы, кызулмы, салкынмы, яңгырмы, безнең һәр атнада бер көн бар иде. Шуңа күрә килеп, шушында эшләрне планлаштыра идек. Мин дә рәхмәтлемен бүген үзебезнең алып барган төзүче компанияга. Алар да бик уңайлы туры килделәр безгә. Алардан мөмкинлекләре бар иде. Техника ягыннан да, башка төрле специалистлар ягыннан да бик матур бик килеп чыкты. Мин барлык Зәй халкында шушы үзебезнең Иске Зәйдә шушы микрорайонда килеп чыккан объект белән котлыйм. Киләчәккә озак еллар үзебезнең халкыбызга хезмәт итсен. Мәктәп тавындагы кызыл мәйдан шәһәрнең йөрәге, бирегә кызыл брусчаткалар җәелде, төзекләндерелде, тротуарлар кирү өлеше ясалды. Мәктәп тавы тарихи әһәмияткә ия, Зәйгә нигез биредә салынган. Мәйдандагы Крестовоздвиженский чиркәү белән мәчет бер урында булып, районда төрле конфессия вәкилләрен дус яшәргә өндий. Сенәкчеләр фитнәсе корбаннары истәлегенә куйган һәйкәл хәвефле еллар турында сөйли. Без әлеге тарихи урындагы агач мәктәптә укыдык. 1965 елда биргә күчеп килгән идек. Классташлар белән мәктәп тавында 40 елдан соң очрашып, хатирәләрне барладык. Хәзер биредә ничек матур. Сабантый карарга килгән кебек киләбез, ди Лидия Николаева. Мәктәп тавыннан суксаклагыч акваториясына матур күренеш ачыла. Фонга Грес аның торбалары үзенчәлек өсти. Тематикада аның элементлары булуда куандыра. Биредәге балалар һәм өлкәннәр өчен ял һәм кыену зоналары, уңайлы ятаклар һәм киенү-чишенү бүлмәләре, спорт мәйданчыгы барысы да халыкның ялын уңайлы һәм күңелле итә. Все 3 очереди были реализованы. Биредә тарих белән яңа буын бәйләнеше. Зәйләргә түгел, туристларга да Зәйнең үткәне турында сөйләп һәм күрсәтеп, бүгенгесе турында бәян итү өчен мөмкинлек бар. Без моңа ирештек дип саныйм, ди Наилә Зиннәтуллина. Бирегә килүчеләр ачык һавадагы музейда үткәне, бүгенгесе шулай ук шәһәрнең киләчәге белән таныша, ял итә, күңел ача. Жители, конечно, в восторге. Бистәдә яшәүчеләр бу проекттан бик хуш. Яр буе Зәйләргә зур бүләк. Район башлыгының шәһәребезнең иске тарихи урынына игътибары зур булуына рәхмәтлебез. Биредә бөтен кеше ял итәрлек. Балалар велосипедта чаба, әниләр арба тартып йөри, өлкәннәр сау һава сулап йөри. Моның өчен архитекторларга, төзүчеләргә зур рәхмәт, ди Галина Сукманова. Шул рәвешле Зәйдә ял итү урыны һәм туристлык маршруты булырдай мәктәп тавы булды. Шәһәребезнең яңа һәм иске өлешен тоташтыручы әлеге проект Зәйлеләренә түгел, чит төбәкләрдән килгән туристларны да җәлеп итә. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.